50 сәгатьтә барлык шартлары булган яңа фельдшер акушерлык пункты үзенең шәфкать нурын таратты. Барыгызга уңышлар һәм сәламәтлек юлдаш булсын дигән теләктә, хөрмәтле кунакларны яңа бина менән танышырга чакырабыз. Рәхим итегез. Бүгін Юлдыбай ауылында яңы фельдшер-акушерлык пункты үз ишектәрен асты. Һуңгы елдарда һаулык һаклау милли проекты һәм һаулыкты үстерү дәүләт программаһын тормышка ашыру сектәрендә республикала бик күп эшләр башкарыла. Хатта төпкөл авылдарда ла яңа төзелеш объектларының калкып сыгуы быга асык мисал. Был бинаны былтыр көз айдарында төзи башлагандар ине. Кыска гына вакыт аралыгында бөтә уңайлыктары ла булган объект төзелеп бетеп, сафка индерилде. Сарага авыл халкының шатлыгын уртаклашырга мәртәбәле кунактар да сакырылган ине. Байрамда бик күп йылы теләктәр әйтелде. Төзүчеләргә рәхмәт хаттары тапшырылды. Генеральным директором СУФы работали местные ребята. Им большое спасибо. Юлдыбай авылы халкын бына инде 25 елдан ашу Гөлшат Алламуратова хезмәтләндерә. Үз эшенә гашык булган шәфкать туташы яңа фельдшер-акушерлык пунктының төзелүенә һөенеп бит алмай. Ниһаят, менә безнең Юлдыбай авыл биләмәһендә зур шатлык. Бүгенге көн безнең Юлдыбай авылында бөтә уңайлыктары булган фельдшер-акушерлык пункты ачыла. Был медпунктта менә хәзер йылы һыу да бар, һыуык һыу да бар, туалеттар эстә, бөтен уңайлыктары бар. Врачлар килгән вакытта халыкты кабул итүгә бөтен уңайлыктар, мөмкинчелектәр бар. Мин үзем монда 95 елдан эшләй башладым. Хәзер инде 25 елдан үтеп китте эшләгәнемә. Элегрәк инде караңгырак, һывыграк, уңайлыктары булмаган медпунктта эшләһә, хәзер менә ошондай матур уңайлыктары булган медпункт ачылганын түземһезлек менән бик шатланып көтеп алдык инде. Инде матур итеп эшләргә булган. Авыл халкына, һаулык һаклау министрлыгына, үзебезнең авыл хакимияте башлыктарына зур дип рәхмәт әйтәбез. Авыл халкы исеменнән. Авылдың уртаһында тиерлек калкып сыккан һаулык һаклау йорты Юлдыбайдар өчен бик зур бүләк тиһәк хата булмас. Киләсәктә лә яшь гаиләләр барлыкка килһен, авылда калһын, балалар үстерһен, авыл яшәһен дигән теләктә калабыз. Узак елдарга йетһен был эш. Узак безгә ошо фапка йөрергә булһын, һаулыгыбызны ныгытырга булһын, һәм сак кына безне давалаһындар, караһындар, әдрәк эшләнеп бетмәгән урындарын эшләп бетһендәр дип, зур өмет менән турып калабыз. Безне шулай карап торһындар, карттарды ла, яшьләрне лә. Безнең авыл әле үсер, зурайыр. Бездә әле яшьләр күп, балалар да күп. Һәм артабанда балалар да, яшьләр дә булыр дип уйлыйбыз. Рәхмәт. Безнең көткән зур байрамыбыз күңелле булып дәвам итһен, үтеп китһен.